Хәерле кич, эфирда Муслим телевидениесе. Бүгенге тапшыруларның тәртибе белән танышыгыз. Берничә минуттан игътибарыгызга атна вакыйгалар сәхифәсен тәкъдим итәбез. Сәхифәдә сез атнаның мөһим вакыйгаларына күзәтү карый аласыз. Хаватыр турында фразлардан соң игътибарыгызга сөенче тапшыруны тәкъдим итәрбез. Тапшыруны район үзәгендәге Ләйсән балалар бакчасы коллективы әзерләде. Чыгарылышыбыз ахырында гадәттәгечә җырым сиңа бүләгем сәхифәсе эфирга чыга. Ул сездән килгән котлау хатлары буенча төзелде. Күңелле ел кичләре сезгә. Чыгарылышыбызны атна вакыйгалар сәхифәсе белән башлыйбыз. Иң элек без районда барган вакыйгаларга күзәтү ясарбыз. Бүгенге чыгарылышта. Алма дисәң дә алалар. Нәрсә соң ул балалар? Ил коррупциягә каршы көрәшкә күтәрелде. Озаккамы? Ул нинди нәтиҗәләргә китерер? Кайсыгызның кулы җылы, бәйлисе бар йөрәкне. Инвалидлар көнлеге уңайыннан үткәрелгән хәйрия акциясе игелекле райондашларыбызны туплады. Без дә айга менәр идек, булса арттан үтүче. Хөкүмәт үз эшләрен башлаучыларга ярдәмгә килә. Икмәккә тиенгән авылның җаны җыр сорый. Үрәзмәттә яңа төзелгән мәдәният йортыннан халык өзелми. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Бу атна гомумән вакыйгаларга бай булды. Алар арасында республика күләмендә узган чаралар аерым урын алып тора. 6 декабрь көнне район башлыгы җитәкчелегендәге делегация Әлмәттә кеше хуҗалыкларын үстерү һәм авылда хезмәт активлыгын күтәрү буенча башкарылган эшләргә нәтиҗә ясау буенча узган семинар киңәшмәдә катнашты. Шуның белән Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин һәм премьер-министр урынбасары авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Әхмәтов катнашындагы зональ очрашулар сериясенә нокта куелды. Кичә шулай ук район башлыгы җитәкчелегендәге делегация Казанда Бөтендөнья татар конгрессының 5нче корылтаенда да катнашты. Инде районның үзендә булган вакыйгаларга килгәндә, атна гадәттәгечә иртәнге планлаштыру утырышы белән башланган иде. Эш атнасында планлаштыру утырышы йомгаклады. Җитәкчеләр бүгенге иртәдә дә район хакимиятенә җыелдылар. Сөйләшүдә күтәрелгән мәсьәләләрнең кайберләре хакында алдагы материалда. Планлаштыру утырышының тантаналы өлешендә гадәттәгечә бүләкләүләр, котлаулар булды. Район башлыгы матбугат үзәгенең лаеклы елдагы хезмәткәре, хезмәт юлын район матбугатын үстерүгә багышлаган Хайбрахманова Светлана Ноэль кызына Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре дигән мактаулы исем бирелүен хәбәр итеп, Светлана Ноэлевнага чәчәк бәйләме һәм медаль тапшырды. Мөслим инженерлык шелтәләре җәмгыяте генераль директоры Кирамов Рәшит Исрафил улына районның социаль-икътисади үсешенә зур өлеш керткәне һәм 50 яшь тулу уңаеннан район башлыгының мактау грамотасын тапшырды. Без инде статусны беләбез, ул безнең коллега, бик матур хезмәт булган. Ул Мөслимдә туган, Мөслимдә яши, хезмәт итә, балалар үстерде. Барысында күз алдында аның хезмәте Муниципаль районының мактау грамотасы белән бүләкләнә Кирамов Рәшит Исрафил улы. Татарстан Республикасы Муниципаль районы инженерлык шелтәре Ашир акционер җәмгыяте генераль директоры күп еллык нәтиҗәле хезмәте районның социаль-икътисади үсешенә керткән зур өлеш өчен һәм тулуына 50 яшь тулу уңаеннан. Татавтодор җәмгыятенең район бүлегендә хезмәт куючы Тахир Гыйзетдиновка Россия Федерациясе транспорт һәм юл хуҗалыгы министрының рәхмәт хаты тапшырылды. Планлаштыруның төп өлешендә караласы мәсьәләләргә керешкәнче Ришат Рашитович республика күләмендә узган вакыйгалар турында сөйләде. Әлмәт районында авылда активлыкны үстерү буенча узган семинар киңәшмәгә тукталып, без анда башыбызны югары күтәреп утырдык диде район башлыгы. Чөнки Мөслим районы яхшы эшләүче районнар арасында телгә алынды. Шулай да бу мәсьәләдә эшләр шактый әле. Загат контора эше буенча практически бер нәрсә дә без телгә алынмадык. Лизинг грантлар буенча безнең эшлисе бар. Менә безнең яхшы позывы были, яхшы әйтәбез бит инде. Теләкләребез бар иде. Мәктәп балаларын күпмедер заготовка эшенә катнаштырып, күпмедер үзләренә акча эшләргә. Авыл җирлегендә яшәп, бер семейный гаилә фермасы да булмаган. Авыл җирлегендә әллә инде зур предприятие да булмаган авылларыбыз да бар. Бер нәрсә производитель итергән авылларыбыз бар. Дальше
ныклап эшләргә кирәк булачак. Менә һәрбер авылдагы кешене, эшләрдә сәләтле кешене эшкә җигү буенча. Без сөйләштек. Шангараев Дамир үзенең территориясендә крытый рынокны эшләтә башлаячак, ул эшләячәк. Атна дәвамында көн сайын. То есть монда свежий продукцияны сельхозтоваропроизводительләр, шәхси хуҗалыклар үзләренең җитештергән продукциясын яхшы итеп эшкәртеп, суеп, нинди кондиция китерергә кирәк, шунда яхшылап китереп сатырга мөмкинлек тудырырга тиешбез. Бу беренче этап булачак безнең. Бөтен дөнья татарларының чираттагы курултайы узды. Анда татар телен, милләтне саклау буенча җитди проблемалар күтәрелде, диде Ришат Рашитович. Мөслим татар районы. Монда булай да татарча сөйләшәләр дип карау дөрес түгел. Республиканы борчыган проблемалар бездә дә яши. Чынлап та ул тел белгән кеше бит инде бер вакытта да югалмый. Бер тел белүчеләр бар, интеллект кешенең югарырак. Һәм гимназияның менә директоры чыгыш ясадан да 4 телне бүген өйрәнәләр. 4 телне. Татар теле, рус теле, төрек һәм английский. Аларның егыдан биргән, ул балаларның егыдан биргән нәтиҗәләре республиканыкыннан да һәм шул вакытта Россия Федерациясыныкында да югарырак. Планлаштыруның төп өлешенең темасын шартлы рәвештә җирле үз идарәләр бүген һәм иртәгә дип билгеләп булыр иде. Чөнки район башлыгы җирле үз идарәләр алдында торган төп бурычларны бәян итте. Һәм бүген авыл җирлеге башлыкларының статуслары югары булуына тукталып, аларны кулларындагы вәкаләтләрне тиешенчә файдаланырга, авыл өчен эшләргә чакырды. Власть бер яктан үзәккә омтылса да, икенче яктан бүген җирлекләрнең идарә функцияләре көннән-көн арта бара. Бүгенге көндә статусы, авыл җирлеге башлыгының статусы артты. Машина бирелеп бара, почти бирелеп бетеп бара, шулай бит. Зарплатасы мин авыл җирлеге өчен ярыйсы дип әйтәм, практически 19-20 мең. Тем более секретарына да, бухгалтерына да менә аны съезда әйтерләр, хезмәт хакын арттыру буенча вопрослар хәл ителгән да. Компьютерлар бирелделәр, финансирование бара, полномочияларга ел сайын күпмедер полномочияларга бара, финансирование куелып бара, то есть акчасы каралган булачак. Шуның өчен менә авыл җирлегенә бирелгән полномочия, шундагы власть арткан икән, пожалуйста, аны кулланырга кирәк. Авыл җирлеге башлыгы бүген үз кабинеты чикләрендәге мәсьәләләр белән генә түгел, хуҗалыктагы эшләрдән дә хәбәрдар булырга һәм аңа контрольлек итәргә тиеш. Шулай булганда урлашуларга һәм кайбер хуҗалыкларда күзәтелгән баш-баштаклыкларга юл куелмас иде. Ламин территориясендә безнең ситуация бүгенге көндә выпрямляется, это безгә чыгарга мөмкинлек бар ул ситуациядән яхшы иттереп, менә активның чыгып йөрү аркасында, күпмедер контрольлек аркасында без һәрбер агрофирмада почти 1 тонна сөтне арттыруга ирештек. Агрофирма Муслимовскада хәл начарында, кемнәр ул җирлекләргә карыйлар, терлекчелек буенча гаять зур игътибар итәргә кирәк. Куелган җитәкче производство өчен эшләргә тиеш. Эшләмәй икән без анда бар контрольдә тоттырга һәм аларга дөрес указание бирергә. Сөйләшүдә шулай ук башка актуаль мәсьәләләрдә, шул исәптән вакытлы матбугатка язылу барышы турында да сүз булды. Подписка барышы турында район почта бүлеге начальнигы Венера Әхмәтова информациясе тыңланды. Почта бүлеге үзенә җиткерелгән планның 64%-ка якын өлешен үтәгән инде. Авыл утларына язылу барышы узган елгы дәрәҗәне саклый. Венера Зуфаровна авыл җирлекләрендә газета-журналларга язылу барышына анализ ясады. На сегодняшний день по местным самоуправлениям у нас отделение «Октябрь» выполнило подписку на 100%. И по местным изданиям выполнили. Плохо идет подписка по местному самоуправлению «Русский Шуган», Муслимова отстает, Баланы, Старый Крамалы, Михайловка, Новые Усы и Семятова. Очень хорошо идет подписка Амикеева, Тойгельдина. Әйе, тормышта вак мәсьәләләр булмый. Аларның һәрберсе безнең яшәешебезнең аерылгысыз өлеше. Эше юк җеп булмас, төгәлләнмәс эш булмас ди халык мәкале. Ә безнең быел башланган эшләрне төгәлләргә вакыт бар әле. Яңа елга 23 көн калды. Бүген авыл хуҗалыгында кышлату дәвам итә.
Бу җаваплы чорның барышын урыннарда бәяләү максатыннан агымдагы атна башында ИК агрофермасына караган берничә хуҗалыкта штаб утырышлар узды. Теманы коллегабыз Олеся Латыпова дәвам итә. Республикада сөт җитештерү узган елны шушы чоры белән чагыштырганда 8%-ка кимегән. Районда сөт җитештерүнең кимүе дә борчу тудыра. ИК агрофермасының Әмәкәй, Иске Карамалы һәм Бәкәбез бүлекчәләрендә узган штаб утырышында сүз шул хакта барды. Утырышны муниципаль район башлыгы, район советы рәисе Ришат Хәбибов алып барды. Агроферманың дуслык бүлекчәсендә сөт савып алу 700-800 килограммга кимегән. Ришат Рашидович әйтүенчә, иң беренче чиратта сыйфатлы азык җитешмәү кеше факторы белән бәйле. Терлек азыгы әзерләү өчен җаваплы җитәкчеләр бу эшне үз вакытында тиешенчә оештырылган булса, терлекләрнең баш саны да, продукция алу күләме дә кимемәс иде. Bütün tерлек, bütün техника, зарплата мәсьәләләре бирелгән безнең үзебезгә. Все принадлежит нам. Сохранность, кормление, молоко, реализация и деньги в том числе. Поэтому без бүген җыелдык, 100% сөткә килә торган акча Молзавод аркылы Рамзел подтверждаете, сезнең аркылы биреләчәк хуҗалыкларга, шулай бит? 100%. Поэтому интерес бар сөт савырга. Безгә сөтне арттырып, терлекне симертеп сатып, табышны арттыралар. Әгәр без бүген 50 мең түгел 100 мең кертсәк иде, бит. Көн сайын 2 тапкыр безнең табыш күбрәк булыр иде. Аның өчен тырышырга кирәк булачак. Поэтому сез әгәр карап йөрүче генә булсагыз, тырышмасагыз булмаячак. Савымчылар саны аз булуда терлекчелектә продукция кимүенең төп сәбәпләренең берсе булып тора. Норматив буенча бер савымчыга 50 баш сыер каралган булса, бүген агрофермада бер савымчыга 70 баш туры килә. Гомумән алганда, терлекчелек өлкәсендә эшләргә теләүчеләр саны кимегәннән кими бара. Нәтиҗәдә терлекчелек продукциясын җитештерү сыйфаты түбән күрсәткечләрне тәшкил итә. Утырышта һәр авыл җирлеге башлыгына эшчеләр санын арттырып, сөт күләмен югары күрсәткечләргә күтәрү бурыч итеп куелды. Авыл җирлегендә кеше эшләргә тиеш. Шул җирлектә бит без фермаларны сезнең халыкка китереп салдырттык, реконструкция ясаттык, шунда кеше эшләп акча алсын дип. Балаларны укытсыннар, мәктәпләр калсын. Без үзебезнең өлешне эшләдек. Поэтому актив беркетелгән, министрлар мул активка көн сайын монда дежурство оештырырга, авыл җирлеге качып калырга тиеш түгел, бер генә агрофермада да үзегезнең бар мәктәп, үзегезнең садик, исполком бар. Безнең актив янына китереп үзегезнекеләрендә бастырасыз һәм шул вакытта гына бергә эшләргә кирәк булачак. Терлек азыгына файдалы өстәмәләр кушу, шул исәптән азык күләмен арттыру төп шартларның берсе дип ассызыклады Ришат Рашидович. Билгеләнгән актив катнашында сөт җитештерү күләмен арттыруга йогынты ясаучы тагын бик күп факторлар турында уртага салып сөйләшенде. Киләчәктә агроферма хезмәтчәннәре сөт җитештерүне арттыру максатыннан нинди эшләр планлаштырасың? Әлеге сорау белән агроферманың баш икътисадчысы Ришат Шагалиевка мөрәҗәгать иттек. Ташланган сыерларны айрым тәрбияләү чарасын күрәчәкбез. Аларны айрым куеп, айрым кеше беркетеп, аларга махсус кормалар, горбый кормалар биреп, аннан соң бозаулатуны бартик ясалган боксларда гына бозаулатырга дип сөйләштек. Безнең сыерларның каннарын алдылар, анализлары күрсәткәнчә, анда күп кенә микроэлементлар җитми, кан составында шикәр җитми. Шушыларны тулыландыру өчен без алып кайттык шикәр заводыннан патока. Соңгы елларда республикабызда урта һәм кече бизнесның бер тармагы булган гаилә фермалары барлыкка килде. Әлбәттә, тырыш һәм тәвәккәл райондашларыбыз бу яңалыктан читтә калмады. Ләкин мондай мини-фермалар булдыру зур чыгымнар сорый. Шуны күздә тотып, авыл халкына үз шөгылен булдыруга булышлык йөзеннән төрле дәүләт программалары һәм проектлары тормышка ашырыла. Булар хакында алдагы сюжетта сөйләрбез. Хәзерге вакытта безнең районда 26 гаилә фермасы уңышлыгына үз эшләрен алып бара. Алар инде төрле юнәлешләрдә эш алып баралар. Алар җитештергән продукция күләме хәзергә 24 миллион сум тәшкил итә. Инде ел азагына бу күрсәткечләр тагын да күбәерләр. Һәм инде гаилә фермаларына ярдәм йөзеннән безнең өстенлекле проектлар эшлим. Ул терлекчелек белән шөгыльләнүче гаилә фермаларын төзү һәм төзекләндерүгә тотылган чыгымнарның 30% күләмендә субсидия кайтару. Бу юнәлеш буенча республика бюджетыннан 12 гаилә фермасы субсидияләр алдылар. Шулай ук республика буенча шундый программа бар.
поддержка начинающих фермеров деген. Әлеге программада катнашучының эше налоговый органда 12 ай ішінде теркелген булырга тиеш, һәм инде аның бизнес планы булырга тиеш. Ул бизнес план 8 елдан да озаграк окупаемостлы булмаска тиеш. Әлеге программа буенча быелгысы елда Ландыш Иззатуллина гаилә фермасы катнашып 1 400 000 сумлык грант тотты. Инде ул аңа үз терлек торагы булдырырга тиеш була һәм аны техника һәм технологик җиһазлар белән тулыландырырга тиеш була. Яшь фермерларга ярдәм белән беррәттән инде байтак кына эшләп килгән фермерлар өчен дә программалар эшли. 2012 һәм 2014 елларда развитие семейных ферм на базе КФХ дигән программа. Әлеге программага безнең быел 5 гаилә фермасы катнашып, зур гына күләмдә грантлар оттылар. Аларның инде шулай бизнес планнары нигезендә алар үзләренең эшчәнлеген яклап чыктылар комиссия алдында. Бүгенге көндә 5 декабрьдән 14 декабрьгә кадәр конкурста катнашырга теләк белдерүчеләр үзләренең документларын конкурс комиссиясенә тәкъдим итә алалар. Һәм инде әлеге программа 2013 һәм 2014 елларда да үз эшен алып барачак. Сатып алынган терлекләргә субсидия кайтару юнәлеше бар. Әгәр дә савым сыерлары була икән, ул терлей авырлыгына 40 сум исәбеннән, мөгезле эре терлекләргә дуңгызлар, сараклар, кәҗәләр алган өчен 30 сум исәбеннән субсидия бирү күздә тотыла. Әлеге субсидияны 7 гаилә фермасы алдылар. 5-нче юнәлеш ул гаилә фермалары сатып алган технологик җиһазларның НДС-тан башка бәясенең 50% субсидияләүне күздә тота. Әлеге юнәлеш буенча Алмарис Латыпов, Ирек Хамадишин, Разина Габидуллина, Илсур Шихаповлар үз гаилә фермаларына технологик җиһаз сатып алу өчен 2 478 000 күләмендә субсидия алдылар. 6-нчы проект булып гаилә фермаларына терлек торакларын төзү, авыл хуҗалыгы терлекләре сатып алу өчен субсидияләнүче кредитлар тәкъдим ителә. 6 гаилә фермасы әлеге юнәлеш буенча субсидияләнә. 7-нче юнәлеш булып ул гаилә фермалары территориясын төзекләндерү һәм аларга керү юллары төзү. Әлеге юнәлеш буенча безнең район башлыгы район бюджетыннан акчалата һәм инде материаллата Илсур Шихапов һәм Рамил Кунафинга үз ярдәмен күрсәтте. 8-нче юнәлеш булып гаилә фермалары программасы нигезендә терлек тораклары төзү һәм реконструкциялау өчен район бюджетыннан 35 000 сум төзү материаллары алу өчен акчалата ярдәм күрсәтелә. Әлеге программа нигезендә 19 гаилә фермасы 35 000 сумнан барлыгы бергә гомуми сумма 700 000-га кадәр якын район бюджетыннан субсидияләр алдылар. 9-нчы проект булып лизинг грант программасы тора. Бүгенге көндә лизинг грант программасында катнашырга теләүчеләр шулай ук документларын 14 декабрьдән да соңга калмыйча илтеп бирергә мөмкиннәр. Белгәнебезчә инде бүгенге көндә 4 фермер хуҗалыгы лизинг грант программасында катнашырга теләк белдереп документларын җыеп туплап йөриләр. Гаилә фермасы төзергә теләк белдергән кешеләр инде безнең авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсенә финанс бүлегенә мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Без аларга барысында аңлатып, документларын төзүдә ярдәм кулы сузабыз инде. Беренче чиратта инде смета булырга тиеш. Сметаны инде сырлы оешма эшли. Бүгенге көндә безнең Шамсутдинов Айрат Хәләфетдиновның шах оешмасы шундый лицензиясе бар һәм МСОның Авзалов Илдар Гаязовичның оешмасының тоже шундый ук сырлы лицензиялы оешмалар бар. Смета төзергә алар ярдәм итә алалар. Әгәр дә инде гаилә фермасын төзим дигән кешенең шушы сметасы була икән, әгәр дә ул фермер хуҗалыгы булып налоговыйда теркәлгән икән, калган документлар инде аның авыл хуҗалыгы идарәсендә озагына хәтлек алып барып җиткерелә. ЛПХ кредитлары алып, шәхси хуҗалыкларын үстерүдә безнең район республикада лидерлык итә һәм инде гаилә фермалары төзү буенча да безнең район беренчеләрдән булыр дигән теләктә калабыз. Атна вакыйгалар чыгарылышын дәвам итәбез. Иртәгә халыкара коррупциягә каршы көрәш көне билгеләп үтелә. Шушы уңайдан атна дәвамында төрле чаралар үткәрелде. Инде узган шимбәдә коррупциягә каршы көрәш комиссиясының чираттагы утырышында районда бу юнәлештә алып барылган эшләргә бәя куелды һәм чаралар планы расланды. Теманы коллегаларыбыз дәвам итә.
Утырышта муниципаль район башлыгы, район советы рәисе Ришат Хабипов, комиссия членнары, район эчке эшләр бүлеге начальнигы, башкарма комитет һәм совет аппараты вәкилләре, оешма предприятие җитәкчеләре катнашты. Авыл җирлекләре башлыклары өчен утырыш видеоконференция режимында үтте. Анда 2 көн тәртибе каралды. Беренче көн тәртибе буенча Ришат Хабипов чыгышы тыңланды. Иң элек җирле үзидарә органнары тарафыннан коррупцион характердагы хокук бузуларны кисәтү өчен җаваплы кешеләр белгиләнде. Ришат Рашитович аеруча халыкка җир бирү өлкәсендәге коррупцион факторларга игътибарны юнәлтергә кирәклеген әйтеп үтте. Нәрсә без эшлибез? Халык белән эшләшкәндә дә, үзебезнең закупкалар үткәргәндә дә, халыкны менә бу медицина алу бер яктан булса, безгә бик күп эшләр кирәк булачак. Потому что бөтен әйбердә муниципаль властьларында тормаска может. Кешеләр коррупционный фактор белән очрашалар көн сайын, потому что Müslüm'de gene durmuyorlar mı? Şirket çıkarlar, başka şirket çıkarlar. Шулай ук балалар бакчаларына, мәктәпләргә балаларны урнаштыру тәртибен тагын бер кат тикшерү бурыч итеп куелды. Икенче көн тәртибе буенча комиссия секретаре Илнар Сәйфиев халыкара коррупция каршы көрәш көне кысаларында үткәреләчәк чаралар тәртибе белән таныштырды. Теманы дәвам итәбез. Бу атнада мизгел яшьләр үзәгендә коррупция темасын яктырткан түгәрәк өстәл булды. Онда прокурор ярдәмчесе Илшат Бахавиев, район башлыгының коррупциягә каршы көрәш сораулары буенча ярдәмчесе Илнар Сәйфиев, юрист Илназ Кашапов, полиция майоры Руслан Әлмәтов, мәктәп укучылары һәм аларның укытучылары катнашты. Монда укучыларга коррупция сүзенә аңлатма, әлеге социаль күренешнең ни дәрәҗәдә киң чолганыш алу хакында мәгълүмат бирелде. Моның өчен нинди чаралар күрергә кирәклегенә мисаллар китерелде. Дәвам итәбез һәм инде коррупциягә каршы көрәш көне алдыннан коллегаларыбыз райондашларыбызга бу темага кагылышлы берничә сорау белән мөрәҗәгать иттеләр. Аларның фикерләрен тыңлыйк. Коррупция ил өчен иң авырткан җир. Россиядә коррупция табигать бәла казаларыннан да куркынычракка әйләнде дип бәяли экспертлар. Россиялеләр дәүләт структураларына, чиновникларга бәйле ришвәтчелек очраклары җәмгыять өчен аеруча куркыныч дип саный. Райондашларыбыз бу турыда нинди фикердәсең? Мәктәпләрдә укыган балалар үз белемнәре белән югары уку йортларына барып керәләр иде. Алардан зур белгечләр чыкты, врачлар, укытучылар, галимнәр, менә төп белемле кешеләр. Инде анда өйрәндек. Коррупция уку йортына кертәсе балага акча җыябыз, маллар суеп акча туплыйбыз. Экзамен зачетын бирә алмаса, акча алып барып көйләп кайтабыз укытучыларны. Һәм шуннан чыга инде менә специалистлар шилеп эшлә. Ул үзенең эшен ныгытып та белеп бетерми торган специалистлар чыга менә шулай. Бу инде җәмгыятьне ничектер аның җәмгыятьне какшата торган, җәмгыятьнең үсешенә аякчала торган һәм шул ук вакытта илдә тәртип урнаштыруга аякчала торган, куркыныч элементларның артуына китерә торган бер күренеш булып исәпләнә инде ул. Коррупция белән минем турыдан туризмның очрашканым булмады. Ришвәт биргәнем юк, алганым юк. Ләкин бит менә матбугатны карасак, тормышны карасак тулып тора. Һәм төрле күләмнәрдә. Менә бу соңгы безнең оборона министрлыгы белән булган хәлләр шулай кырак көн чыгышта. Исләр акыллар китмәде бит. Менә шул нидән айнып булмый. Көрәш астан да, өстән дә рәхимсез булырга тиеш. Бу безнең җәмгыятьнең рагына әверелде хәзер. Ракны башта булса давалап була, соңгы стадияда давалап булмый. Ул безнең хәзер менә соңгы стадияга җитү турында сөйли бу. Нишләргә? Рәхимсез көрәшергә кирәк. Шундук туктый. Әлбәттә ул шундук дигән сүз бәлки 1 ел керә торгандыр моңа, бәлки 2 ел. Ул бит хәзер күп еллар нителгән, әйбер җибәрелгән. Шундук кимәячәк. Коррупция электән җәмәгатьтә яшәп килгән әйбер, соңгы вакытларда бигрәк тә үзен бик законны итеп, закон төсендә күрсәтте. Күптәннән килгән шир халык моның белән һичбер вакытта да аерыла алмас бәлкем. Безнең халкыбызда, татар халкында да, рус халкында да борын-борыннан инде без тарихны байтак укыган кешеләр бит инде коррупция дигән әйбер сүзе белән дә, эчтәлеге белән дә булган әйбер түгел. Менә соңгы елларда килеп чыккан әйбер ул һәм аңа каршы көрәш билгеле дөрес башланды. Коррупция ул
авыл җирендә барлыкка килә торган әйбер түгел. Ул зур кешеләр арасында була торган әйбер. Менә компьютерны ачасың, мин һәр вакытта да компьютерны карап барам, интернетны карап барам. Менә бүген генә дә Путин байтак кына генералларны, шушы коррупционерларны эштән алган. Ул көн сайын телевизорны карыйсың икән, телевизорда күренә, интернетка күз саласың икән, анда күренә. Коррупциягә каршы көрәш. Авыл җирендә коррупционерлар югалар дип кистереп әйтсәм дә дөрес була торгандыр. Чөнки коррупционер коррупция ул зур акча дигән сүз, зур байлык дигән сүз. Коррупциягә каршы көрәш ул дөрес әйбер. Аны яшь буында ук тәрбияләргә кирәк. Мондый юкка кызыга торган әйбер, мондый вак-төяк байлык дип уйлыйм мин аны. Бу сәламәтлектә түгел, бу киләчәк безнең мәңгелектәге рәхәт тормышта җәннәткә дә илтә торган юл түгел бу. В Муслимском муниципальном районе осуществляет свою деятельность комиссия при главе Муслимского муниципального района по противодействию коррупции. Свою деятельность комиссия осуществляет на основе комплексной антикоррупционной программы муниципального района, утвержденной на 2012-2014 годы. В целях реализации данной программы регулярно проводятся заседания антикоррупционной комиссии под председательством главы Муслимского муниципального района Ришата Рашитовича Хабипова. На сегодняшний день создаются условия для обращений граждан. Так, каждый желающий о фактах коррупции может сообщить по телефонам доверия. Телефоны доверия размещены на официальном сайте Муслимского муниципального района в разделе «Противодействие коррупции». Периодически опубликовываются в местной газете «Аулытлары. Сельские огни». На улицах района установлены антикоррупционные щиты с указанием данных телефонов. В общеобразовательных учреждениях муниципального района также установлены опечатанные антикоррупционные ящики для писем и обращений. В рамках Международного дня борьбы с коррупцией разработана антикоррупционная анкета. Данная анкета тиражом в 5000 экземпляров опубликована в местной газете «Аулытлары. Сельские огни». На сегодняшний день идет сбор информации. Отчет на основании анализа будет размещен на официальном сайте Муслимского муниципального района и опубликован в местной газете «Аулытлары. Сельские огни» в третьей декаде декабря 2012 года. Каждый желающий сообщить о фактах коррупции может это сделать через данную анкету. Отмал оқиғалар шығарылышын бірнеше минуттан давам етәбіз. Хәзер реклама, бізден айырылмағыз. Авыл утларын йолдызлар да укый. Авыл утлары яшәсен, безнең белән берлектә эшләсен, һәм инде халыкка безне танытып, безнең турда мәгълүматлар язып торсын. Авыл утларына ярты елга язылу бәясе 256 сум 98 тиен. Бергә булыйк, бергә калыйк. Өегезгә җиһаз кирәкме? Төп таләп сыйфатлы һәм арзан булсын. Индивидуаль җиһаз кибете сезнең өчен эшли. Корпуслы мебель, компьютер стәлләре, кухня гарнитурлары, шкаф-купелар, комод-тумбалар, кибетләргә витриналар. Күңелегез теләгән җиһазны заказ белән эшләтә аласыз. Дизайнер ярдәме белән сез теләгән үлчәмдә сыйфатлы җиһазлар. Мөслим эшендә китерү бушлай. Өстәмә түләү хисабына мебельне җыю мөмкинлеге бар. Шишмә сәүдә үзәгендәге индивидуаль җиһаз кибете клиентларын көтә. Тугай сәүдә үзәге райондашларга төрле ассортименттан кием салымнары, аяк киемнәре, көнкүреш товарлары, азык-төлек, чәч тарышканы хезмәте тәкъдим итә. Гүзәл ханымнар өчен күлмәк кофталар, кышкы аяк киемнәре биредә сез күңелегезгә хуш килгәнне сайлый аласыз. Бәйләм-бәйләргә чигү-чигәргә яратучылар өчен йөн юбаклар, нәҗипләре төрле төстә һәм үлчәмдә. Хезмәт күрсәтәбез. Бәйрәмнәрегезне тагын да ямьлерәк истә калырлык итәр өчен залларны шарлар белән зауыклы итеп бизибез. Илүздә чәч тарышканасы, чәч кисү, чәч буяу, бәйрәм мәҗлесләргә прическалар, тырнак ясау, колак пишу хезмәте күрсәтәм. Тугай азык-төлек кибете акция игълан итә. Үзебездә сыгылган кунбагыш маеның литры нибары 57 сум. Килегез, без ялсыз, тәнәфессез эшлибез. Адресыбыз Кооператив урамы 227-нче йорт.
Компания Ника предлагает услуги по установке натяжных потолков. Идеально ровный, надежный, недорогой – это натяжной потолок. Он придаст неповторимый вид, уют, скроет недостатки основного потолка. Балки, матицы, электропроводка останутся под полотном невидимым. Широкая цветовая палитра удовлетворит самого требовательного потребителя. Монтаж одного потолка в зависимости от сложности занимает от 2 до 6 часов. Установку производят опытные специалисты. На натяжные потолки можно устанавливать точечные светильники, люстры, потолочные гардины с системой сигнализации. Особым преимуществом натяжных потолков является способность сохранять тепло. Гарантия на потолки 10 лет. Срок службы не ограничен. Такой потолок не требует специального ухода. Достаточно по необходимости подтереть мягкой тканью. Мы предоставим вам рассрочку на половину суммы без процентов и комиссий. Выезд замерщика бесплатный. Ждем вас по адресу Муслюмова, улица Кооперативная, 139, торговый комплекс Юмарт. Колхоз урамындагы мебель кибетте киң ассортиментта йомшак мебель һәм корпуслы җиһаз тәкъдим итә. Кухня гарнитурлары, балалар һәм йокы бүлмәләре, диван, кенәфиләр. Без сыйфатлы җиһаз тәкъдим итәбез. Бары бездә мебельне банклар аша беренче ел взноссыз кредитка алырга мөмкин. Колхоз урамындагы мебель кибетте зур сайлап алу мөмкинлеге. Сервиса предлагает автомобиль класса люкс ФАВ Бестурн Б50 всего за 549 тысяч рублей. ФАВ. Попробуй лучшее. Только в автосалоне сервиса. Альметьевск, Советская, 182А. Запись на тест-драйв по телефону 305 111. Курс техникасы кибете райцентр тәкъдим итә. Телевизорлар, суыткычлар, кир юу машиналары, микродулкынлы мичләр, ноутбуклар һәм телефоннар. Бик күп төрдә башка курс техникасы. Товар сыйфатлы, бәяләр арзан. Килегез, кибетлектәге Эльдорадо бинасында урнашкан. Ассаламу алейкум. Шашин урамында урнашкан хәләл кибете киң ассортиментта сыйфатлы продукция тәкъдим итә. Җиләк, җимеш, сөт ризыклары, хәләл колбаса эшләнмәләре. Үзебездә җитештерелгән продукция, камыр ризыклары, апельсин фрешлары, гриль тавыклары. Заказлар кабул итәбез. Кибеттәге хуҗалык товарлары бүлеге көндәлек кирәк-ярак, көнкүреш товарлары тәкъдим итә. Эш вакыты иртәнге 7 сәгатьтән кичке 9-га кадәр. Хәләл ризык җаныгызга шифа, тәнегезгә куәт бирер. Оптика планетасы. Тормышны реаль форматта кабул итәргә булыша. Тирә-юньне тулы төсле итеп барлык детальләрен күргәндә генә дөнья матур, дөнья киң тоела. Якыннан яки ерактан күрмәү проблемасы белән очраштыңмы? Оптика планетасына кил. Ул сиңа бөркет карашы бүләк итәр. Тормышны бөтен нечкәлекләр белән төсле форматта күрерсең. Оптика планетасы белән янәшә Алина кибете. Күзләре үткәннәр биредә көнкүреш өчен кирәк булган барлык товарларны да эзләп табар. Шампунь порошоклардан башлап канцелярия товарларына кадәр барысы да бер кибеттә. Кил, күр, сатып ал. Бәяләрнең түбән булуы хакында үзең генә бел. Түбән бәяләр һәм сыйфат гарантиясе Тукай урамы 60-нчы йортта. Татмин Казан Мутон Туннар компаниясы 14 декабрь көнне Колос кинотеатрында Мутон Туннар белән сәүдә итә. Бәяләр 12 мең сумнан башлап. Зур ташламалар, яңа ел бүләкләре 14 декабрь көнне 9 сәгатьтән 19 сәгатькә кадәр Колос кинотеатрына рәхим итегез. Сез атна вакыйгалар чыгарышын карыйсыз. Дәвам итәбез. Кышкы чор авыл хуҗалыгы өчен генә түгел, торак коммуналь хуҗалыгы өчен дә зур сынау чоры. Ут, су һәм җылылык белән тәэмин итүче инженерлык шелтәләре җәмгыяте бүген ничек яши? Әлеге сорауга җавап эзләп, без бу атнада тармактагы эшләр торышы белән якыннан танышып кайттык. Тыңгысыз эш алып баручы район инженерлык шелтәләре җәмгыятендә барлыгы 60 хезмәткәр эшли. Халыкка коммуналь хезмәт күрсәтүдә өзеклекләр булдырмау аларның төп максаты. Республика программалары кысаларында коммуналь хуҗалыкта шактый эшләр башкарылган. Аларга нәтиҗә ясап, Мөслим инженерлык шелтәләре җәмгыятенең генераль директоры Рәшит Кирамов алдагы чорга планлаштырылган эшләр белән таныштырды. Ягулык сезонына әзерлек йөзеннән җәй көне байтак кына эш башкарылды. Бу инде безнең котельнияларны әзерлек үткәрү, су шелтәренә ремонт, канализация шелтәренә ремонт эшләрен без башкардык. Быелгысы елны чиста су программасы нигезендә
фонд газификация фонды аша без тузган шелтерне су район үзәгендәге тузган су шелтерен алыштыра башладык. Трассаларны, тузган трассаларны без алыштырабыз һәр елны һәм безнең инде тузган трассалар бүгенге көндә 95%-ка без алыштырып бетерүгә ирешә алдык. Электр уты беткән очракта резервный дизель генераторлар белән тәэмин ителгән һәм инде менә узган шимбәләрнең берсендә шундый авария килеп чыкты электр шелтерендә һәм инде 18 сәгать район үзәгендә ут булмаган очракта булмый торды. Без үзебезнең котельнядагы дизель генераторын кушып, монда үздексез җылылык бирүгә без ирешә алдык. Модернизациялау максаты белән районда котельнялар саны кыскартылды. Районның күп катлы йортларын оешма предприятиеләрне җылылык белән барлыгы 3 котельня тәэмин итә. Аларда бүген 12 оператор эшли. Районда канализация шелтәрләреннән килгән суны чистарту белән нибары 4 хезмәткәр шөгыльләнә. Коммуналида 96 елдан бeri эшләмәндә, бу котельняда 5 ел эшләмәндә. Элек 8 котельня иде, хәзер менә 3 кенә котельня яга бөтен шулык системаларга. Экономичный инде менә котеллар, бу котельнядагы температура, тыштагы температурага карап, регулируйтабыз котельняларны. Суның давлениеларын карыйбыз, газны регулируйтабыз. Районыбыздан килгән барлык канализация сулары да безнең чистарту курылмасы аша үтә. Бу хезмәт безнең биологик юл белән экология куйган нормативларга туры китерерлек итеп башкарыла. Гомумән алганда, Мөслим инженерлык шелтәрләре җәмгыяте халыкның уңайлы яшәешен тәэмин итүче мөһим тармакларның берсе. Коммуналь хуҗалык хезмәткәрләре зур планнар белән яши. Коллективта яшь специалистлар елдан ел арта, алар үзләренең белемнәрен, тәҗрибәләрен коллективта яхшы кулланалар. Районда үткән спорт ярышларында актив катнашабыз. Оешмада эшләп чыккан ветераннарны, пенсионерларны белән еш очрашабыз. Аларны бәйрәмнәрендә тәбриклибез. Сүз уңайыннан шуны әйтеп бетергә кирәк. Җәмгыятьнең генераль директоры Рәшит Исрафилович кичә 50 яшьлек юбилейын билгеләп үтте. Аңа гаилә иминлеге, накыл сәламәтлек эшендә зурдан-зур уңышлар телибез. Бу атнада район үзәк хастаханәсендә дә үзенчәлекле чара. Түгәрәк өстәл артында сөйләшү узды. Бу хакта тулырак мәгълүмат алдагы материалда. Халыкка медицина ярдәме күрсәтү өлкәсендә зур үзгәрешләр күзәтелә. Югары технологияләр булдырыла, республика тарафыннан яңа программалар кабул ителә. Авыруларны алдан ачыклау, дөрес диагноз кую һәм дәвалау мөмкинлекләре арта бара. Халык сәламәтлеген кайгыртучыларның пациентлар белән эшләү сыйфаты да камилләшә. Район үзәк хастаханәсендә узган түгәрәк өстәлнең төп максаты медицина өлкәсендә эшләүчеләрнең хезмәтен бәяләү, гражданнарына борчылган сорауларга җавап табу. Әлеге түгәрәк өстәлне Акбарсмет иминият компаниясе вәкилләре республиканың шактый районнарында үткәргән. Нәтиҗәдә халык медицина хезмәткәрләре белән турыдан-туры әңгәмә корып, үзләре борчылган сорауларга төгәл җавап ала. Очрашуда медицина өлкәсендә барлыкка килгән һәр проблема үз чишелешен таба. Очрашуга район башкарма комитеты җитәкчесенең беренче урынбасары Илнур Хәбибуллин, район үзәк хастаханәсе баш табибы Минхат Сафаров, Акбарсмет иминият компаниясенең Әлмәт филиалы директоры Әлфия Шулепова, медицина иминиятләве үткән гражданнарның хукукын яклау бүлеге начальнигы Әнвәр Насибуллин, үзәкләштергән даруханәләр җитәкчесе Йолдыз Шафикова һәм үзәк хастаханә табиблары чакырылган иде. Иң элек иминият компаниясе вәкилләре гражданнарның сорауларына җавап бирде. Әлфия Ивановна һәркемнең бушлай медицина ярдәмен алу хукукына ия булуын аңлатып бетте. Иминият өлешенә кергән дәвалану чараларының исемлеге белән таныштырды. Шулай ук иминият компаниясе вәкилләре район үзәк хастаханәсе медицина персоналының авыруларга хезмәт күрсәтү сыйфатына бәя бирү турында үзләре үткәргән сораштыру нәтиҗәләренең уңай булуын билгеләп үтте. Мы доверяем вам свое здоровье. А свое здоровье мы, бывает, не храним из-за того, что из-за занятости, или это действительно, или занимаемся самолечением. Нужно довериться врачу. А если не доверяете этому врачу, меняйте врача. Один раз в год вы имеете право. Но для этого, чтобы поменять, договоритесь с тем врачом, кому вы хотите. Вас этот врач возьмет, значит, он возьмет вас и будет лечить. И вы доверитесь ему полностью. Цените свое здоровье, охраняйте его и именно боритесь за то, чтобы вы получали качественную медицинскую помощь. Но это можно только благодаря, опять же, врачу. Спрашивайте с него, спрашивайте о своем здоровье все, что вы хотите узнать. И, следовательно, вы получите тот результат, который вы хотите получить.
Главный врач – это вам не враг, это ваш друг, который вам может протянуть помощь. Он ближе к вам находится, чем даже страховая компания. Сүз шулай ук район үзәк хастаханәсендә булдырылган яңа технологияләр турында барды. Минхат Рафкатович халык өчен тудырылган мөмкинлекләр хакында сөйләде. Вот касаясь нашего района, вот на сегодняшний день у нас 140 квот только на КТ, МРТ и так далее. 140 квот на район выделяется. Вот. Я вам скажу, что по прошлому году у нас 7 человек прошли операцию АКШ, то есть аортокоронарное шунтирование сделано. Это высокотехнологическая операция. Одна операция стоит приблизительно где-то в пределах, если перевести на деньги, где-то 250 тысяч рублей. Одна операция стоит. Вот на сегодняшний день, это 7 человек в прошлом году. У нас на сегодняшний день 17 человек практически уже прошли оперативное лечение по эндопротезированию суставов, тазобедренных и так дальше. Вот тазобедренные в основном идут тазобедренные. Раньше, если, допустим, человек ломал ногу в пожилом возрасте, он был обречен. То есть через полгода начинались пролежни, сепсис, и больной уходил. Сегодня эти операции доступны нам. В прошлом году мы получили эндоскопическую стойку. Сейчас в совершенстве мы владеем этими методами операции. Вплоть до того, что уже мы создали определенный, не только, допустим, мы оперируем, но и родственники садятся в зал. У нас подключен монитор, они следят за ходом операции. Необходимо сесть, мы им записываем это все. Түгәрәк өстәлдә катнашкан һәркем үзен борчыган сорауларга тулы җавап алды. Сорау тәкъдимнәрдән тыш килгән райондашларыбыз район үзәк хастаханәсе хезмәткәрләренең эшчәнлегенә бәя бирде. За все эти время обслуживания, я здесь и в поликлинике бываю, значит, часто. Прекрасно сделаны операции, прекрасный уход после операционной, прекрасная хирургия, прекрасный коллектив, уколы, процедуры. Во всех отношениях районная поликлиника работает хорошо, добросовестно. Причем коллектив такой доброжелательный. Әңгәмәне йомгаклап, Илнур Хәбибуллин килгән кунакларга һәм район үзәк хастаханәсе хезмәткәрләренә куйган тырыш һәм нәтиҗәле хезмәтләр өчен рәхмәтен белдерде. Самое главное, чтобы наше население не болело. Самое главное, нужна профилактика. Поэтому не нужно дойти до крайности, нужно, как говорится, проводить профилактику. Как говорится, не надо самолечением заниматься, надо обращаться к врачам. Декабрь башында гадәттәгечә инвалидлар уңкөлнеге стартала. Бу уңайдан бик күп чаралар үткәрелә. Аларның иң зурысы район күләм чара кичә Мизгел яшьләр үзәгендә үткәрелде. Без бергә дип аталган хәйрия акциясының барышы һәм нәтиҗәләре хакында алдагы материалда сөйлибез. Мизгел яшьләр үзәгендә оештырылган әлеге акцияны үзенчәлекле чара булды дип әйтсәк, ялгышмабыз. Хөкүмәт күрсәткән ярдәм льготы һәм башка төрле чаралар гына сәламәтлекләре шикле, ярдәмгә мохтаҗ гражданнарга күңел җылысын, йөрәк назын биреп бетерә алмый. Кешеләр яратуын, хөрмәтен тою аларга яшьләргә дәрт һәм көч бирә. Шул уңайдан оештырылган Без бергә акциясе да шуның ачык мисалы булды. Хөкүмәт тарафыннан төрле программалар кабул ителә. Иң зур программасы Доступная среда дигән программа. Монда инде безнең Татарстанда да зур эш алып, яңа төзелгән зданиены кабул иткәндә, монда инде обязательно аның пандусы булырга тиеш, аның бәдрәфләре дә уңайлы итеп ясалган булырга тиеш. Булар барысы да безнең республика тарафыннан эшләнә торган эшләр. Шулай ук аларны дарулар белән тәэмин итү, төрле коляскалар алып бирү, менә инде өлкәннәр декадасы уңайына безгә сотовый телефоннар алып бирү акциясы үтте. Монда да инде безнең күбесе аларның инвалидлар иде, өйдән чыгалмыйлар. Шуңа да инде кнопка тревожной сигнализации һәм инде шушы телефоннар белән куллану мөмкинлекләре тудырылды. Без дә инде үз чиратыбызда район башлыгы исеменнән һәм район советы башкарма комитеты исеменнән үзебезнең коллективтан бәләкәй генә суммада акча җыйдык. Моны инде без чын йөрәктән тапшырабыз һәм инде үзебезнең районда яшәүче мохтаҗ кешеләрнең кулларына барып керсен дигән теләктә калабыз. Язмыш тарафыннан бирелгән сынаулар, борчу мәшәкатьләрне горур үтә белгән сәламәтлекләре чикле райондашларыбыз тазалыкка туйынмасалар да актив тормыш рәвеше алып барырга тырышалар. Аларның яшәүгә булган омтылышлары сөендерә. Акциядә катнашкан район хакимияте, авыл җирлекләре башлыклары, оешма предприятие җитәкчеләре, аерым гражданнар да моны ассызыклап үтте. Көн дәвамында урынга шактый күләмдә акча, моннан тыш продукция, көнкүреш товарлары һәм башкалар җыелды. Акция нәтиҗәләре белән район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәдәни мәсьәләләр буенча урынбасары Рушат Солтанов таныштыра.
Aksiyada akşalata 233.570 so'm akşa kirdi. Shularning 149.110 so'mi adresata, ya'ni kirgan sredstvalar o'zining xo'jalarına atalib solindi. Hamda bu o'zining xo'jalarini shu kunlarda topashaq. Aybirlata bizning 130.831 so'mlik aybirlata kirdi. Bunda xo'jalik ham kansellariya tovarlari, o'yinchiqlar, oziq-tulik ham kiyim solim. Bugungi aksiyada ayrisha aktiv bo'lgan uyushma предприятияларны ham atab o'tu menimcha o'rinli bo'lar. Rayon hokimiyati, avul yerliklari boshliqlari, Agromaster производство kompaniyasi, Jil energoservis jamg'iyati, MOS jamg'iyati ham yo'l idorasi, shulay o'zak shifoxona kollektivi zo'r aktivlik ko'rsatdi. Ipi Abdurahmonova ham sotsial yoqlov bo'liklari ham boshqa ko'plar. Mana shunga ko'ra ayrim shaxslarning qatnashuvi bigrakda quvonishli. Aytgan shunga tugul yuraklari, ko'ngillari qo'shuv bo'yicha quvonishli. Shunday matur o'rnakni bugun bizning Buyuk Vatan so'g'ishi veterani ham xizmat veterani Mansuroviy Zinnurov, xizmat veterani Asfatovoy Harisov kabi ulkanlar biz ko'rsatdi. Aksiyani o'tkazishning maqsadi ol akşa sredstvalarına jiyu tugul. Vatandaşlarımızın arasında keng ko'ngillilik, merhametlilik, yanaşabizda yaşayışı, yardamga muhtojlarga yordam etarga hazır bulu tarbiyalauda. Республикабыз авылларына социаль объектлар түзүү программасы негизинде айрым алганда авыл клублары программасы кысаларында октябрь айында Уразмат авылында мәдәният йорты сафка баскан иде. Зур чыгымнар тотып, кыска срокта сафка бастырылган Уразмат авылында күп функциялы мәдәният йорты бүген нинди сулыш белән яши соң? Әлеге сорауга җавап эзләп, безнең коллегаларыбыз Уразмат авылына кузгалды. Элеккеге мәктәп ихатасында тиз арада калкып чыккан бу күркәм бина авылга үзгә бер ям биреп тора. Республика программасы негизендә районда төзелгән бердән-бер яңа клубның нәкъ менә Уразмәттә булуына авылның яше дә, карты да сөенеп туя алмый. Әйбәт булды, әйбәт булды, сөенеп киттек, яшәреп киттек. Өметләребез булды хәзер. Шуклык башы агастарын кисеп бетерделәр дә, клуб төзелде, шул хәдә җәмне, җыллы. Кирсәң чыгарлыкка түгел, җәмне. Кырдагына бит пункт рәхәтләнеп барасың, күрәсең. Дарулары бүле алырга. Мәдәни чаралар моңа кадәр колхоз идарәсенең шактый кысан бер бүлмәсендә урнашкан клубта узган. Хәзер исә зур тамаша залы, киң сәхнәсе булган мәдәният йортында төрле чаралар үткәрү өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Бу клубның ачылуы бик зур файда дип уйлыйм мен. Ата-аналарында күңелләре тыныч, чөнки балалары кайда дип сораган вакытта алар инде без клубта диләр һәм монда аларга шөгыльләнергә мөмкинлекләр бар. Клуб беренчедән җылы. Алар килгәч тә шишенеп куялар. Монда юынырга туалет бүлмәләре бар. Үзләренә ошаганча итеп монда шөгыльләнергә мөмкинлекләре бар. Бернинди теге аерым сәгатьләр дә конкретно теге билгеләп, менә син шушы вакытта киләсең, шушы вакытта кайтып китәсең дип аларга әйтелмәгән. Кичкенәдән үк биюгә өйрәнеп, районда үткән төрле конкурсларда җиңү яулаган Илсер Шәйгарданова үз эшчән сәнгатьтә катнашу, түгәрәкләргә йөрү безне тагын да берләштерә, якынайта ди. Миңа үземә биюче буларак клубның сәхнәсе булуы бик ошады. Һәм инде шушы яңа клуб төзелү бик тә уңайлы булды. Бөтен халык шушы без оештырган бәйрәмнәрне килеп карап утыралар. Үзләренә дә бер каранда рәхәт инде үзебезгә шулай ук. Безнең шушы күп тамашачылы булган урыннарда бик теге мәктәп белән чыгышлар ясаган юк иде. Һәм инде бөтен балалар да шушы клубка килеп, җыелып, үзләре үк әйдәгез бәйрәмнәр оештырып, чаралар оештырып дип торалар. Сәхнә безне, бөтенебезне дә якынайта, берләштерә. Мәдәният йортының күп функциялы булуы аеруча атышлы. Урындыкларны күчереп, балалар зур залда рәхәтләнеп спорт белән шөгыльләнәләр. Төрле масса күләм чаралар оештыралар, түгәрәк занятиялары үткәрәләр. Алты төрле түгәрәк эшли. Безнең инде башка җирләрдә скакалка түгәрәкләре юк, ләкин без үзебезгә быел менә
клубның мөмкинлеге булганрак түгәрәктә шайларга тырыштык, чөнки монда футбол дип булмый безнең, волейбол уйнап булмый. Менә безгә мөмкинлеге булган шахмат түгәрәге бар. Асыра кичкенә балалар йөри безнең 14 яшькә кадәрләр. Инде 14 яшьтән зурлар безнең йөри хореография түгәрәгенә, театр түгәрәгенә, вокал түгәрәгенә йөрибез. Бүгенге көндә йолдызлыкка әзерләнәләр менә. Октябрь ахырында гына ачылуына карамастан, инде көзге бал кичәсе, көзнең матурлыгы олмада дигән чара үткәргәннәр. Авыл халкына балалар театры чыгышларында тәкъдим иткәннәр. Клубка йөрүдән бизгән авыл халкы да әкренләп мәдәни чараларны карарга тартыла бара икән. Яшь үзешчәннәр белән әзерләнгән чараларны авыл халкына һәм укучыларга гына күрсәтеп калмыйча, зона һәм район конкурсларында да катнашалар һәм җиңүләрдә яулыйлар. Кәрим Тинчуринның тууына 125 ел тулу уңаеннан игълан ителгән театр конкурсында 2нче урынны алу алар өчен аеруча зур сөенеч булган. Сәламәтлек театры чыгышын исә видеога төшереп, республика бәйгесенә тәкъдим итәргә ниятлиләр. Монда тамыз әзерләнәбез бадминтоннарга да ярышка бар өчен, беренче урын алыр өчен. Без бирәк тә шат булабыз беренче урын алганда. Бүтән җиһазлар да түгәрәкләрдә эшләү өчен, шөгыльләнү өчен җитә дип уйлыйсыңмы? Ниләр кирәк инде? Тренажерлар кирәк, күбрәк, һәм бадминтонга сеткалар, һәм ракеткалар күбрәк булсын. Безгә инде бу клуб ачылып бик тә файдага булды. Без буш вакытларыбызда өйдә утырадык. Хәзерге вакытта шушында килеп шөгыльләнәбез. Төрле яңа күнегүләр өйрәндек. Түгәрәкләребез бик күп, һәрберсенә дә актив катнашабыз. Элекеге вакытта инде без бүтән елларда спорт залда бәйрәм куя идек мәктәпнекен. Хәзерге вакытта без монда клубта мәдәният йортында куябыз. Бу безгә инде бик тә яхшы. Сәхнәгә менеп үз-үзебезне күрсәтәбез һәм каушамыйбыз. Шу мәдәният йортын төзеткән өчен район башлыгына, республика башлыгына, төзүдә булышкан барлык җитәкчеләргә рәхмәтемне белдерәсем килә. Авыл җире дисәң дә, дәрестән соң буш вакытын бала төрлечә үткәрергә мөмкин. Урамда җил куып йөрергә дә, компьютерга, телевизорга багынып утырырга да була. Инде яшьтәшләре белән коллектив уенга, массовый чараларга тартылган балалар өчен борчыласы юк. Яшьтән үк үзешчән сәнгатьтә катнашып, халык алдында чыгыш ясаган, сәламәт яшәү рәвешен сайлап, спорт белән шөгыльләнеп үскән балаларның киләчәге өметле булачак ди Мәдәният йорты директоры Гүзәлия Шәйгәрданова. Аларга тормышта да безнең укучыларыбызга җиңелгә туры киләчәк, чөнки алар шушы сәхнәдә кеше алдында үсәләр. Алар үзләренең сүзләрен әйтергә, үзләрен якларга курыкмаячаклар дип уйлыйм менә. Бигрәк тә шул яшьләр өчен инде күчеш чорында балалар өчен курыккан әйберебез. Шул инде безнең ата-аналарның балабыз начар юлга басмасын дип ту менә алай Алла сакласын. Алай тәмәке тартып, пиво ичеп менә клуб территориясында алай кичтән клубка килеп тә яшьләр килә, студентлар килә, башка авыллар килә. Апасы да монда рәхәт икән, бик күңелле икән диләр. Яңа сафка баскан Мәдәният йортында авыл җирлеге советы һәм фельдшер-акушерлык пункты эчендә аерым бүлмәләр бирелгән. Моңа кадәр әлеге учреждениеларда колхоз идарәсе бинасында көн күргән булган. Биредә исә эшләү өчен дә, халыкка медицина хезмәте күрсәтү өчен дә тулы мөмкинлекләр ачылган. Медпунктка заманча яңа җиһазлар да кайтарыла икән. Бүтән оборудованиелар китерделәр, яңа холодильниклар, сухожир шкафлар, шулай кушеткалар һәм бүлмәне бактерицидный лампа ярдәмендә микроблардан арындыру өчен шундый җайланмалар китерделәр. Әле тагын кайта сәйберләр бар. Авыл халкы үтенече буенча фельдшер вазифасына Кабат Алсу Шакирова билгеләнгәннән соң пунктның эше тагын да җанланып киткән. Профилактик прививкалар алу өчен дә, табиб билгеләгән дәвалау курсын үтү өчен дә киләләр бирегә. Менә хәзер бу пункт яңа булгач, пункт җылы балаларында монда бирелә прививкалар ясадык. Менә барсына да минем быел 1 яшькә чаклы 4 бала бар. Мәктәптә бөтенесе 42 бала укый. Авылда бөтенесе 56 бала бар. Балалар янына йөрибез, патронажлар үткәрәбез. Әтәнеләр дә бик канәгать булып калалар. Шулай ук өйләргә дә чакыралар. Хәзерге вакытта менә күп салкын тидереп чирләү сәбәпле балаларга чакыралар. Шулай ук кан басымнары югары кешеләр чакыралар. Анда йөрибез. Иртәнге якта инде күпчелек процедураларны үтәсәк, кичке якта менә шул өйләргә йөрибез, чакырулар буенча. Район башлыгына, шулай ук үзебезнең баш табибыбызга рәхмәтемне әйтәсем килә. Һәм иң мөһиме безнең үзебезнең дәүләтебезнең президентына рәхмәтемне әйтәсем килә. Халыкка хезмәт күрсәтүче әнә шундый мәдәният учагы, сәламәтлек сагында торучы фельдшер-акушерлык пункты, мәктәбе һәм башка социаль көнкүреш объектлары булган авылларның киләчәге матур булыр шәт.
Әниләр көне кайтавазы әле һаман да дәвам итә. 1 декабрьдән алып 6 декабрьгә кадәр районда сөекле әнием исемле фотосурәтләр конкурсы узды. Конкурсның нәтиҗәләренә йомгак буатнада ясалды. Һәм инде бу хакта тулырак Лилия Шәймиева репортажында. Райондашларыбыз бәйгегә әниләре белән төшкән фотосурәтләрне юллады. Конкурска килгән 84 эш арасыннан Моя халыкка социаль хезмәт күрсәтү үзәгендә эшләп килүче, гаилә һәм балаларга социаль ярдәм күрсәтү бүлекчәсе хезмәткәрләре барлыгы 11 эшне сайлап алып, аларга төрле номинацияларда урыннар билгеләде. Мәңгелек хәтер номинациясына әнисенең фотосы белән Мөслимнән Флүрә Дәүләтшина, балаларым байлыгым номинациясына Вәрешбаштан Миләүшә Хәсәнова лаек булса, Үрәзмәттән Гүзәлия Шәйгардановага, иң уңган әни, Күбәктән Резилә Вәлиевага, иң ягымлы әни, Метрәйдән Рәүлә Шарифуллинага алтын куллы әни, Яңа Сәйиттән Дилбәр Асыловага иң сөйкемле әни, Метрәйдән Олия Шигаиповага иң гүзәл әни, Мөслимнән Рауя Кашифразовага солдат әнисе исемнәре бирелде. Метрәйдән Рәйлә Шарифуллина, әнием белән янәшә, Соловоз Муханнан Вәсилә Хайдарова, әнкәемнең көчле җилкәсе, Баланныдан Гөлшат Якупова, кызларым, сердәшләрем номинацияләрендә җиңүчеләр булды. Җиңүчеләргә спонсор Агромастер җитештерү компаниясе җитәкчесе Илгиз Исламовның истәлекле бүләкләре тапшырылды. Монда барыгыз да әниләр, сөйкле әниләр. Минем сезнең барыгызда менә көн сайын була торган, менә шушы тормышка яраклашып барабыз бит без әйме. Балаларыбызны карыйбыз, ирләребезне карыйбыз, гомумән җәмгыятьтә без бик кирәкле кешеләр. Җәннәт әниләрнең аяк астына диләр. Әйдәгез, без чынлап та шулай матур булыйк, сөйкле булыйк, сабыр булыйк, бердәм булыйк. Һәм менә һәр вакытта да шулай кирәкле җәмгыятьтә кирәкле кешеләр булып яшик. Чыгарылышыбыз ахырында гадәттәгечә 02 көндәлеге район эчке эшләр бүлегеннән алынган мәгълүматлар белән таныштырабыз. Район эчке эшләр бүлегеннән алынган мәгълүматлардан күренгәнчә, узган атнада җирлегебездә 49 тәртип бозу очрагы теркәлде. 122 кешегә административ беркетмә төзелде. Җәмәгать орында исерек иш күренгән 19, исерек иш транспортларын тәрәйткән 3, юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозган 72 кеше җавапка тартылды. Булган вакыйгаларның кайберләренә аерым тукталып үтик. Узган атнада җирлегебездә 5 юл транспорт хәрәкәте булды. Мөслим Актаныш юлында Nissan Qashqai машинасы, Үзәк мәчет каршында 14-нче модельле Жигули әйләнде. Мәлләтамак авылы урамында 6-нчы модельле Жигули белән Нива машинасы, Күпер янында Chevrolet Lanos белән 14-нче модельле Жигули. Торчылга авылы янында 14-нче модельле Жигули белән 7-нче модельле Жигули бәрелеште. Барлык машиналарда техник зыян алды, гаепле шоферларга административ беркетмәләр төзелде. Узган атнада кооператив урамында урнашкан Ләззәт 2 кибетен басканнар. Корак төнлә белән кибетнең тәрәзәсен ватып кибеткә үткән һәм товар алып чыккан. Шушы көнне ул урам аркылы гына салынган 8-нче кибеткә дә кергән, ләкин әле кибеттән генә алырга бер нәрсә тапмаган. Корак 30 яшьлек райондашыбыз, аңа карата җинаять эше кузгатылды. Илләрне тавыш чыгаручылар санына килгәндә, узган атнада җирлегебездә 7 очрак теркәлде. Мөслимдә 2 шәдәш хатын арасында, Мәләтамак авылында ир белән хатын арасында зурган тавыш чыккан. Симәк авылында да ир белән хатын арасында зурган тавыш чыккан. Ире хатынның эштән кайтуына өйдә дуслары белән алкоголле эчемлекләр эчеп утырган. Әлеге тәртип бозулар буенча бүгенге көндә тикшерүше бара. Собул Храл операциясе дәвам итә. Аның кысаларында узган атнада Шәймурзин фамилиялы райондашыбыз өендә сакланган Ишка маркалы ау мылтыгын тапшырган. Аңа акчалата бүләк бирү өчен тиешле документлар Татарстан Республикасы Эчке эшләр министрлыгына җибәрелгән. Шәймурзин әлеге мылтыкны Сорайнычы сатканда табып алды дип хәбәр итә. Узган атнада икмәк пешерү комбинатының каравылчы будкасына ут капкан. Сәбәбе электр чыбыгындагы кыска ялганыш. Тикшерү материалы районның янгын хезмәтенә җибәрелде. Алда кораклык эшләре белән таныштырып үтик. Узган атнада Котмыш авылында берәүләрнең сараеннан төнлә белән 2 тавыгын урлап чыксалар, шул ук көнне Вахитов урамда берәүләрнең өеннән кәстрүлен, табагын, юынгычын һәм мискасын алып чыкканнар. Хуҗага 200 сум күләмендә зыян килгән. Коракларның кем булуы билгесез. Бүгенге көндә тикшерү эше бара. Узган атнада шундый вакыйгалар белән 12 көндәлегенә теркәлде. Үзегезнең һәм якыннарыгызның сәламәтлегенә карата игътибарлырак булсагыз икән, ялгыш кылган адымыгыз киләчәгегезгә кара табылып төшмәсен иде. Лилия Шәймиева, Фәнил Имамутдинов, Мөслим телевидениесе. Атна вакыйгалар чыгарылышы кысаларына сезнең игътибарыгызга әзерләгән хәбәрләр шулар иде. Чыгарылышны Мөслим матбугат үзәгенең мәгълүмат хезмәте әзерләде. Районда барган вакыйгалар турында тулырак мәгълүмат белән сез muslim.ru сайтыннан да таныша аласыз.
Берничә минуттан тапшырыбызны һава торышы турында фразалар белән Әлфинур Ногманова дәвам итәр. Шуннан соң игътибарыгызга сөенче тапшыруны тәкъдим итәбез. Тапшыруны Лейсән балалар бакчасы әзерләде. Әлегә менә шулар алдагы чорда булачак вакыйгалар хакында киләсе атна вакыйгалар күрсәтер. Шулай итеп без тапшыруларыбызны дәвам итәбез. Бездән аерылмагыз. Алдагы атнада безне нинди һава торышы көтәсең? Интернет челтәре мәгълүматларына караганда, иртәгәдән аязып, көннәр суытыр кебек. Җирлегебездә шактый озак хакимлек иткән җылы атмосфера фронтына алмашка, көнчыгыштан салкын һава фронты якынлаша. Шулай итеп, якшәмбедән коры, җилле, гадәти кышкы һава торышы урнашачак. Көндезен 10 градус салкынлык булыр дип көтелә. Атмосфера басымы нормадан шактый югары. Ул терекөмеш баганасының 769 мм тәшкил итә. Җил көнчыгыш юнәлештән секундына 3-4 метр тизлек белән исә. Атна уртасына кадәр иртә кичен 16-19, көндезләрен 14-15 градус тирәсе салкынлык булачак. 13 декабрь пәнҗешәмбедән соң термометр баганасы тагын да түбән төшәчәк. Салкынлык шактый вакыт 21-23 градус тирәсендә тирбәлер дип көтелә. Шунысында искәртәбез, юлларда урыны белән бозлаулык саклана, җәяүлеләрнең дә, руль артындагыларның да аеруча сак булуы сорала. Сез алдагы атна өчен һава торышына кыскача күзәтү тыңладыгыз.